Күзімні йымғанымны көт инде. Күп қалмады, түс. Инде хәзер урынынан бөтенләй тора алмаган, әҗәлен көтеп яткан Маһир хатынына шулай эндәште. Софиясы үтеп барган җиреннән туктап, сырхау иренә карап торды да, бер сүз дә эндәшмәде. Йылдан артык ята тора йөргән иренең соңгы 2 ай эчендә урынга калуы бер үзенә олы йөк булды сыман. Мал-туар да, бакча да, бал кортлары да, гомумән бөтен дөнья София иңнәренә ятты. 28 ел Маһир белән яшәделәр шушы нигездә. Начарда тормадылар, иренең кулы алтын булды. Балта сасы дигән даны бар иде. Мохтажлыкта яшәтмәде аны Маһир. Тик балалары гына булмады. 25 ел яшәгәннән соң ирнең эчтә яшеренгән чире үзен ныклап сиздертте. Ауру көйсезләнде, 47 яшьлек хатын тәүдә елады, бик боек йөрде. Ялгыз калсам, балам да юк бит, дигән уйларын иренә сиздертмәде. Эш белән авыл җирендә тавык чүпләсәдә бетмәслек мәшәкатьләр белән үзен бастырды. Ел ярым элек 26 яшьлек күрше авыл егете Софияның юлына еш очрар булып китте. Ындыр табагында язын ашлык тазартып, агулаган вакытларда, көзен ындыр табагына ашлык кайтарып тутырганда, София бригад хатыннары белән бирегә эшкә килгәндә дә, монда келәт мөдире булып эшләүче Самат әллә нишләп гел София янында сүз катып йөрер булды. Ичмасам бу егетнең әнисе дә Маһир хатыныннан 2 яшькә бәләкәйрәк иде. Егетнең майланган күзләрен шушы хатын янында бөтерелгәнен караштырып йөргән ындыр табагында слесарь булып эшләүче Малик абзасы да, анаңнан өлкөнрәк иш, мәтри малай, Маһир сизсә, урта бутыңнан асып куя, дип әйтеп куйды. Теш арасыннан чиртләтеп читкә төкерә биреп. Хаста дигән сүзне алар авылында каста дип сөйлиләр. Маһир бөтенләй кастага калганда, Софияның йөрәгенә Самат юл тапкан иде инде. Яшертен генә очрашулар, баш әйләндергеч мәлләр турында имеш-мимеш тора бара авыл өстенә дә ныклап таралды. Кемнәрдер, нишлисең инде, баласы юк, ире ныклауру, бәлки табигатенә хаҗәттер, диделәр. Бу икәүне аңларга тырыштылар. Бәгъзеләре юнсыз катын, тере ире өстеннән язмаганны, диделәр. Саматны да, кызлар биткән диярсең, мәнсез, ир хатынын аздырмаса, диештеләр. 2-3 ай инде түр бүлмәдә урын өстендә яткан Маһир өйләренең алгы бүлмәсендә София белән кемнеңдер пышылдап сөйләшкәнен ишетә. Софиясы хәзер аның янына сирәгрәк керергә тырыша, янына утырып сөйләшергә дә вакыт тапмый. Маһир, сине бер үзем юындыра алмыйм, урыныңды да алмаштырырга көчем җитмәй. Күрше авыл Хәмидә улын дәштем, ул булыша яме, диде. Ай аның Софиясына бу маңканың бу якта яшьрәкләргә шулай дип җип бара торган гадәт бар. Ягъни Саматның йотардай булып каравын охшатмый Маһир. Авырлык белән сөйләшсә дә, булар арасында нидер бар икәнен күзәнәкләре белән тоя ул. Азма София, яшь кеше башыңнан көлмәсен, дип әллә көнләшүеннән, әллә аның турында кайгыртуыннан хатыны үзе генә булганда пышылдап әйтә, аңлата. Матур шул Софиясы, матур, бәбәй тапмаган, гәүдәсе кызларныкыдай сылу, җиләк кебек. Маһир аңа ачулана да алмый инде. Шир аяктан йыкты бит үзен, йыкты. Бәлки балалары булмауда аның касталыгыннандыр. Мең төрле уйлар эчендә ята сырхау ир. 2-3 көн инде йокы бүлмәсенә София белән теге моңка танау җитәкләшеп кирип китәләр. Маһирның җаны чыгып бетмәгән, башы яхшы эшләгән ирнең артларыннан мөлдерәп карап калуын, өй тәрәзәләре, бүрәнәләр генә авыр тынлык белән кызганып күзәтә сыман. Аларның пышылдашулары авыру ирнең колакларын пешереп уза. Кемгә ләззәт, кемдер әҗәл белән көрәшә. Иртән шәй эчәргә дип янына килгән хатынының бармакларын кыса төшеп, Маһир,
Әз генә сабыр итмәдең, Сафия, диде. Сыйырлар савып кергәнче, Маһир күзләрен мәңгелеккә йомган иде инде. Хатынга авыр булды, әлбәттә. 3 дистәгә якын бергә яшәгән ирен югалтты. Үлгәнче, үлмәс төсле бит ул. Жан биргәч кенә мәңгелеккә югалтканыңны аңлыйсың. Ире янына утырып, уйларга бирелеп, күпме вакыт утыргандыр, Самат килеп кергәндә дерт итеп китеп, исенә килде хатын. Акырып елап җибәрде. Бу елауга әллә нинди үкенечләр сыйган иде. Ярдәм итешер, таяныр кешесе дә булмады шул башкача. Үзеннән 21 яшькә кече Самат тормышына килеп керде. Язмышымы, ялгышымы, аңлашылмай иде. Маһирны җыештыргач, авыл халкы сүзенә дә колак салмай, әнисенең идәнгә ятып елап калуларына да игътибар итми, Самат Сафия янына күчте дә килде. Сафияга да әллә нинди сүзләр ишеттерделәр. Йөзен йөртеп, колхоз, бригад эшенә баргач, хатыннар эт итеп сүгәр иде үзен. Дистә ел шулай үтеп китте. Елгыр, майлы күзле Самат башкага күз салмады. Маһирның яхшы итеп салынган ныклы бүрәнә өендә әкрен генә икәү яши бирделәр. 90-нчы елларны Самат нык кына эшештиреп алды. Софияның суыткычындагы итләрне, кер юа торган порошокларын алып чыгып, аракыга алмаштырыр иде. София улын алып кайткан сыман урамнан эзләп табып, тирги-тирги алып кайтыр иде. Мал оннары, капчык-капчык будайлар да София күрмәгәндә Самат тарафыннан кешеләргә алып барып, аракыга әйләнә торды. Тагын 25 еллап, барлыгы 40 елга якын яшәделәр алар бергә. Саматны эшкелектән давалап, акчасын туплаштырып, җиңел машинада алып бирде София. 87 яшендә фанилыктан китте ул. Азакы 3-4 елын гына бирешеп, ямсызланып калды. Бер асыл кош Саматының башын әйләндергәнен белгәч, бөгелеп төште. Асыл кош 3-4 иргә барган, 7-8 баласы да бар, иң бәләкәй кызын Саматныкы дип белдергән. Самат шул хәбәрне ишеткәч, читкә әйләнде София өчен. Алмаштырып куйдылармыни? Шул кошны мунча ягып, мунчага да алып килде тәүдә. София өйдә тәрәзәдән күзәтә иде аларны. Соңрак өйгә дә алып керә башлады. Софияның буларны йөрәге күтәрелмәде. Урын өстенә калды. Кош өйдә, аның Маһиры салган өендә хуҗабикә булып йөрде. Йокы бүлмәсенә җитәкләшеп, кош белән Самат кирип китә иде хәзер. Маһир, үзгәләнеп, аларның пышылдаганын ирексездән тыңлап яткан сыман. Хәзер София кошның иркә хихылдавын тыңлап, эче өзелде. Бу үзгәләнүләр озак сузылмады. Бер көнне төшендә Маһиры капка төпләренә җиккән аты белән килеп туктады. София шау чәчәкле шәл яулыгын урап ябынып, Маһиры янына чыкты да утырды. Маңка малайдан мыскыл иттермем сине, Софиякаем, әйдә минем белән, диде дә, икәүләшеп, барлап утырып, авылдан чыктылар да киттеләр. София бине җыештырырга килгән яшьләр аның тарихын, язмышын күпчелеге белми иде. Саматны тиргәделәр, рәнҗеделәр аңа. София әбиләрен жәлләделәр.